Исәнбісіз эфирда пәнжешәмбі күн яңалықлары студияда Роза Хабибулина олға таба қой бір темалар турында қысқаша. Бишинчи элемент коттедж поселогын тулысынча газлаштырганнар, тантаналы шартларда йортларга зәңгәр ягулык җибәрелде. Сугыш ветераннары өчен госпитальга өстәмә бина кирәк. Ни өчен? Газ болсын, Тукай районының 5-ші элемент коттедж поселогын тулысынча газлаштырганнар. Тантаналы шартларда торак йортларга символик рәвештә зәңгәр ягулык җибәрелде. Бу вакыйганы авыл халкы бик көткән. Элек аларга үз торак майданнарын электр ярдәмендә җылытырга туры килгән. Бу торак коммуналь хезмәтләр өчен кечкенә счетлар түгел. Бу хакта безнең төшерү төркеменә Зәкиевлар гаиләсе сөйләде, аларда безнең төшерү төркеме булды. Зәкиевлар гаиләсе 5-ші элемент пистәсенә 1 ел чамасы элек күченеп килгән. Шул вакыттан бирле алар үз йортларын газлаштыруын көткән. Чөнки электр өчен күп түләргә туры килгән. Барысы да шул исәптән җылылык та электр энергиясенә бәйле була. Газны күптән көттек инде. Теге елны декабрьдән үк яшибез, 1 елдан артык инде. Газны көтү менә бик әйбәт булды инде. Теге елны электричестводан отапливсканик бик кыйбатка чыга, электричество буенча инде. Хәзер менә газ белән бик выгодно булыр дип уйлыйбыз инде. Газ керткәч инде бик сөенеч булды инде, бик бәяләр буенча да инде кимеде. Газ керткәч өйдә җылырак булды инде, электричество белән нык кушсаң, тагында күбрәк акча түлисе була, газ белән инде җылырак та. Зәкиевлар гаиләсе йортын газ шилтәренә символик тоташтыруда дәрәҗәле кунаклар катнашты. Зажженное вами пламя станет знаком того, что тепло и уют теперь пришли в каждый дом Альтмушкина. Илдә социаль газлаштыру программасы 2021 елдан Россия президенты кушуы буенча гамәлгә ашырыла. Бу инде газлаштырылган торак пунктларында урнашкан торак биләмәләренең шикләренә кадәр зәңгәр ягулыкны бушлай китерү. Тукай районында проект уңышлы тормышка ашырыла. Бүген районыбызда газ җибәрү шатлыклы. Безнең өчен инде 96% районыбызның газлаштырылып бара. Бик зур рәхмәт әйтәсе килә. Биредә 650 йортка, йорт участогына газ алырга инде бүген мөмкинлек бар. Әле бит ул программа дәвам итә. Мин аңлыйм, Тукай районы инде ул киңәя көннән-көн, елдан-ел менә биредәге йортлар һәрберсенә җылы газ кирәк. Тукай районында шулай гаилә илкүләм проекты да уңышлы гамәлгә ашырыла. Аның өстенлекле юнәлеше булып, балалы гаиләләргә, бигрәк тә күп балаларга ярдәм итү кала. Лилия Гатина, Эльмира Гайнетдинова, Фәнис Иксанов, Яңалыклар. Сугыш ветераннары өчен госпитальга өстәмә бина кирәк. Татарстан Республикасы рәисенә СВО ветераннары шәһәр советы ассоциациясе рәисе Шамил Әюпов шундый үтенеч белән мөрәҗәгать итте. Аның сүзләренә караганда, анда тәүлек буе эшли торган стационар һәм поликлиника булырга тиеш. Ни өчен аларга тагын бер бина кирәк? Бу хакта тулырак хәбәрчебез материалында. Мөһим бурычларның берсе булып хәрбиләрне реабилитацияләү кала. Аларга шулай ук туганнарына һәм якыннарына медицина һәм психологик ярдәмне сугыш ветераннары госпиталендә күрсәтәләр. Әмма берничә ел эчендә медицина учреждениесенә мөрәҗәгатьләр саны арткан дип билгеләде СВО ветераннары шәһәр советы ассоциациясе рәисе Шамил Әюпов. Набережно-Челнинский госпиталь – это один из двух в республике Татарстан учреждений, предназначенных для оказания комплексной помощи участникам боевых действий и членов их семей. Он обслуживает жителей 22 районов Республики Татарстан. Количество обращений за 3 года выросло в 3 раза. Шамил Әюпов сүзләренчә, булган матди техник база бүген госпиталь алдында торган бурычларның масштабына һәм таләпләренә туры килми. Ассоциациядә фаразлавынча, СВО тәмамлангач хәрби хәрәкәтләр ветераннары һәм аларның психологик һәм медицина ярдәме кирәк булган туганнары саны 74 меңнән артык кеше тәшкил итәчәк. Шуңа күрә сугыш ветераннары өчен өстәмә госпиталь бинасы кирәк. Анда тәүлек буе эшли торган стационар һәм поликлиника булачак. Россия Дәүләт Думасы депутаты Әлфия Кагогина шулай ук махсус хәрби операция катнашучыларына ярдәм итү темасына да тукталды. Обеспечение бесплатного проезда военнослужащего и 2 его родственников к месту прохождения военно-врачебной комиссии и обратно. Возможность получения 2-го бесплатного среднего профессионального образования по другому направлению
приняты и вступили в действие буквально на днях. Әлфия Кагудина белгілеп бүткенше 2025 елда 588 федераль закон кабул ителген. СВО катнашучыларына ярдәм итүгә зур игътибар бирелгән. Лилия Гатина, Эльмира Гайнетдинова, Сергей Вильданов, Яңалыклар. Тукай районы нәрсә белән ассоциацияләнә? Алдынгы техника, шулай ук икмәк, сөт, яшелчәләр һәм чиста су. Муниципалитетта сессия программасы җирле колорит белән танышудан башланып китте. Чара кунаклары өчен республиканың социаль яктан иң үскән районнарның берсенең байлыклары белән күргәзмә оештырылган. Тукай районы кунакларны ни белән гаҗәпләндергәнен Лилия Гатина сөйләр. Тукай районы предприятиеләре күргәзмәдә үзләренең алдынгы яңалыкларын тәкъдим ителәр. Араритек автомобиль заводы Лотос пассажир автобусын күрсәтә. Техниканы Республика дәүләт советы рәисе урынбасары Марат Әхмәтов шәхсән бәяләде. Моннан тыш күргәзмәдә махсус техника, фуралар, йөк машиналары, КАМАЗ һәм башка бик күп әйберләрне күрергә мөмкин иде. Biz bu выставкада Хова автомобилен куйдык. Прицеп белән автомобиль, соответственно, предназначен перевозкага, груз разных типов. Мәдәният йорты эчендә кунакларны тагын бер кызыклы күргәзмә көтә иде. Монда җирле җитештерүчеләрнең иң яхшы үрнәкләрен күрергә генә түгел, татып карарга да мөмкин иде. Шәй, кайнаткан шәй настоенда, шунда изәсен калмады. Икмәк, күмәч эшләнмәләренең киң линейкасы, сөт продукциясын яратучылар җирле фермер хуҗалыкларыннан каймак, эремчек белән таныша алдылар. Биредә бүген закваскада пешкән ипиләр. Бу ипиләр инде үзләренең файдалылыгы белән аерылып тора. Аларның составында су, он, туз һәм заквасканы кулланыла. Су чистарту буенча заманча аппаратны күрсәтү катнашучыларда аерым кызыксыну уятты. Бу уйлап табу җирле инфраструктураның үсеш күрсәткече генә түгел, ә районның халык сәламәтлеге турында кайгырту символы да. Мондай аппаратларны производим только без. Производим, моның нинди преимуществолары бар. Во-первых, он үзе автоматизированно чистартыла, үзе чиста суны бирә. Моның без инде теге күп кенә анализлар проводили совместно с Роспотребнадзором. Оештыручылар билгеләп үткәнчә, фермер продукциясе Тукай районының визит карточкасы булып тора. Һәм сессия кырларында мондый күргәзмәләр җитештерүчеләр һәм кулланучылар арасында турыдан-туры элемтәләр урнаштырырга ярдәм итә. Лилия Гатина, Тохир Бикметов, Яңалыклар. Татарстанда мусульманнар өчен изге ай Рамазан айы башланды. Бүген уразаның беренче көне. Исегезгә төшерәм, быел ул 19 мартка кадәр дәвам итәчәк. Дин тотучылар 29 көн ураза тотачак. Ураза вакытында тәүлекнең якты вакытында ашаудан һәм эчүдән тыелырга кирәк. Әлеге вакыт рухи яктан чистарыну, ихтыяр көчен ныгыту, сабырлык күрсәтү, шәфкатьлелек гамәлләрен үстерүдән дә гыйбарәт. Толырак безнең материалда. Бөтен дөнья буйлап миллионлаган дин тотучылар өчен Рамазан, дугалар һәм изге гамәлләр вакыты. Ураза тоту җинси өлгерүгә ирешкән һәм аек акылга ия булган барлык мөселманнар өчен мәҗбүри шарт. Biz endi kunda şuşa keç bilen yastı namazı vaktında yastı namazı okunan soң taravih namazlarını okuyturgan bolabız. 20 rakaat etip her meşitte de ertengi saat kechki saat 7'de bu namaz başlana turgan bola Allah nasip etse. Bu indi 5 marttan soң indi 7:30-да башлый торган булабыз. Җитди авырулы балалар, юлчылар, йөкле хатыннар, шулай ук өлкән яшьтәге кешеләр ураза тотудан азат ителә. Әгәр дә кеше аны җитди сәбәп белән тота алмаган икән, ул үткәргән көннәре өчен соңрак ураза тота ала. Шул ук вакытта садака түләргә тиеш. Моннан тыш бу айда кылынган һәр яхшылык елның башка чорлары белән чагыштырганда шактый зур савап китерә. Ураза тоталмаган кешеләр, төрле җитди сәбәпләр ураза тоталмаган кешеләр өчен фидия садакасы бар. Endi agar da bir kishi shulay jiddiy sabab bilan urazasini tutolmay ekan, ul endi fidya berishga tegish bo'la, fidya sadaqasi, andan ko'lami aytila, anda rizq bilan beriladi. Bir kishiga bir kun osharliq rizq yoki endi 450 so'm ko'lamida kun sayin berishga tegish bo'la. Ураза бәйрәме 2026 елда 20 мартта билгеләп үтеләчәк. Лилия Гатина, Сергей Вильданов, Яңалыклар.
Ураза тутучлар игътибарына иртеге 20 февраль Рамазан айының 2-нче көне сәхәр ашау 4 сәгать 40 минутта тәмамланырга тиеш. Ифтар, ягъни авыз ачу вакыты ахшам намазына 16 сәгать 46 минутка туры килә. Рамазан айы изге ай. Аллаһы Тәгалә бу айда җәннәт ишекләрен ача, җәһәннәм ишекләрен яба һәм шайтаннарны богаулый дигән пайгамбәрбез. Шуңа күрә мөмкинлекне кулдан ычкындырмыйк, бу айда яхшы гамәлләр кылыйк. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Роза Хәбибуллина сезнең белән сау булашам, исән сау булыгыз. Тяжело было слышать, особенно... Алло. Бабушка, привет. Как я рад тебя слышать. Вот теперь все хорошо. Слуховые аппараты «Вслышу-вижу» со скидкой 12% до 28 февраля. Масленица без блинов с икрой, как Новый год без Деда Мороза. С 16 по 22 февраля. Свежие камчатские деликатесы от производителя. ТЦ Вин, остановка «Глобус». Аш-су һәм сердәш рестораннарына, ифтар ашларына заказлар кабул ителә. Белешмә өчен телефон 39 68 40, шолы коды 885 52.